Бүгінгі тапшыруыбызның бірінші сәлемі Иске Мастяк авылына аша. Бүгін өзінің алтын юбилейін якташыбыз Саддаров Фәхим Фәттахович каршылый. Аны онтылмаслык гомер бәйрәме белән, 50 яшьлек туган көне белән яраткан хатыны Альбина, кызлары Айсылу һәм Азалия, улы Ильсаф, әнисе Сания Бахитовна, кайнанасы Рафика Абдракиповна ихластан котлыйлар. Бүген безнең иң яраткан, иң якын кешебез гомеренең уртасына җитеп, алтын юбилей каршылый. Ир атлар өчен алтын юбилей ул бик матур вакыт. Чөнки бу мәлдә тәнгә дә, җанга да аеруча олы дәрт өстәлә дип әйтәләр. Без дә сиңа шушы дәртнең мулдан өстәлүен телибез. Яраткан тормыш иптәшем. Бу мәшәкатьле дөньяда матур сүзләр бер-беребезгә әйтергә вакыт та калмый. Ләкин бел син, минем өчен син бөтен җиһан, тормышымның яме һәм мәгънәсе. Рәхмәт сиңа янәшәмдә булып, үзеңнең мәхәббәтеңне бүләк иткәнең өчен. Әле озын-озак шулай бергә яшәсә идек. Әткәебез, синең алда без түбән генә баш иеп, бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт белдерәбез. Әле ярый син бар бу дөньяда. Гаиләбезнең син башлыгы гына түгел, ә инде тотрыгы, үзәге дә. Сөекле балам, киявем. Рөхсәт ит сине бу матур туган көнең белән котларга. Син дөньядагы барлык бәхеткә лаеклы шәхес. Кадерле без, аз булыр күк теләсәк бәхет кенә. Җитмидер шул утыртырга сине тик тәхет кенә. Саулыгың какшамасында, кимемәсен шатлыгың. Артып торсын көннәр саен кисәңдәге байлыгың. Һәр иртәне каршыла син елмаеп көлеп кенә. Бел кадерлем, безнең өчен шундый якын бер генә. Туган көнең котлы булсын, кырыйк табыннарны, шатлыклардан бий-бий, шатнатык табаннарны. Хөрмәтле Фәхим Фәттахович, якыннарыгызның музыкаль бүләкләре безнең тапшыруны дәвам итә. Бәхетле булыгыз, исән имин яшәгез. Biz yürügen sokmaklarga күптән инде карлар яуган, янып беткән ушакларда тик яшьлегем истә калган. Хәтеремдә яшьлектәге танышулар, очрашулар, таң алдыннан җырлашулар, өйгә тиклем озатулар. Яшьлегемә кайтам әле, bir җырлап узам әле, йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Яшьлегемә кайтам әле, bir җырлап узам әле, йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Сөйәм дейіп, көттәм дейіп, әйткән сүзләр кабатланмый. Үтте бит ул дисәләр дә, юк яшьлегем онытылмый. Яшьлегемә кайтам әле, bir җырлап узам әле, йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Яшьлегемә кайтам әле, bir җырлап узам әле, йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Яшьлегемә кайтам әле, bir җырлап узам әле, йөрәгемнең
qaytam әлі bir jırlap uzan әлі Yüreğimnin erinüleri belki basalar әлі Yüreğimnin erinüleri belki basalar әлі